Ирек Ильясов. Бик зур рәхмәт. Мин ансамбль Чишмәдә. Рәхмәт Рифкает Алиевичка. Жырысыңма? Икене йырладым инде. Тагын булса йырлыйм. Давайте тагын да бер кат алкышлыйк. Сосын беріп қоям тогда. Uzatayım bize. Dostlar, ben yaştan beri şekillenem. Muzikalar bilen uşlay bolsa da benim Попросил третью песню. indi köp yıllar elek men tanışkan edim. Bir kichkinagina abay, tan abay edi ol. Aybat kishi edi, nashon bir aybat kishi. Muzikant kishi o'zining mandolinasini olib keladi, jırlaydi, o'ynaydi. Ул да болса Фирдәвис абый Вафин. Ул бүген инде, конечно, дөньяда юк. Шулай булса да аның малайы Асхат Вафин менә монда ул менә шушы синтезатор артында басып тора. Давайте поаплодируем композитор Асхат Вафин. Иди сюда. Видишь, посмотри. Видишь, музыканты. Не трогай. Поняла? Все, иди танцуй.
Askan Vahid, группасы давайте алкышлы достар. Рахмат. Бизур рахмат. Достар, хәзер кайсыгыздар таныштыр, кайсыгыздар юктыр, но күптәннән Берлиндә татар культурасында эшләп килә. Безнең залда микән юк микән? Рифкат Асиков мондамы үзе? Залдамы? Монда торып бас инде күрсеннәр үзегезне. Торып басыгыз, алкышлыйбыз. Безнең күптәнге композиторыбыз Мәскәү җирендә яшәүче Рифкат Асиков. Бик рәхмәт дуслар, һәм аның хәзер җырларын башкарып үтәләр инде, аның кружокларын әдәбият илендә йөргән кешеләр, олар инде безнең олы кешеләр. Без аларны хәзер матур итеп кенә каршы алсак, әйбәт булыр иде. Ул да булса Дания апа монда микән? Алар бит шулай инде. Ул шапмыйсыз, алкышламыйсыз, шунда шыктылар алар. Вот. Менә Адил Шәрифуллин баянда. Адил абый белән булыш. Дания Айзатуллина, Дания апа, әзерме? Айзатуллина Дания ди. Алкышлыйбыз. Рахмат. Микрофонны бирәм. Мәскәү композиторы Асиков Рифкат Алиевич ера сүзләре Нәгыймә Азаматованың. Бедере тап.